Халыкның килмәвенә сәбәпләр байтак кына. Беренчедән, Казан кышкы чорга әзер түгел иде. Урамнарда карлар җыелмаган, алынмаган. Хәтта менә шушы без әле сезнең белән әңгәмә уздырган Фукс бакчасы да менә шушы халәттә иде. Әле генә җыештырып куелган. Аннан ансы бер булса, икенчедән, безнең бит иң гүзәл бинабыз бар. Казан Кремлендәге Кол Шәриф мәчетенең ябылуы ул безнең сәяхәтчеләр килүенә тоткарлык булды. Менә шуңа күрә, әгәр дә узган елларны Казанга 1 миллион 500 меңгә якын турист килгән булса, бу 11 елны әйтәм, 2011 елларны әйтәм, 2012 елны ул, беләсезме, күпмегә кимеде? 133 меңгә кимеде. Димәк, кимрәк килә дигән сүз. Төп сәбәпләр шул карларның чистартылмавы, пычраклыкмы? Аңардан гына түгел. Төп сәбәпләр монда күп әйтеп үтәргә була. Беренчедән, бездәге кунакханәләрнең кыйммәтчелеге. Мәсәлән, бүгенге көндә Казанда 97 кунакханә бар. Тагы 17-се ачарга әзерләнеп тора. Әмма ләкин аларның кыйммәтчелеген күрсәгез, гади халыкка исәпләнмәгән иң арзан бәяләрне болай итеп алган вакытта да алар 1000, 1400 Рәсәй акчасы белән. Икенчедән, уйлап карагыз, Казан үзенең сувенир әйберләрен әзерләмәгән. Булганнары да бөтенесе Бауман урамындагы кулларда сатыла. Нәрсә эшләргә кирәк туристларны монда җәлеп итү өчен? Беренчедән, арзан бәяле кунакханәләр төзергә кирәк. Арзан бәяле кунакханә булган вакытта, әлбәттә, күрше, менә күрше теләп торган, терсәккә терсәк торган безнең Башкортстан килер иде. Шул ук вакытта Киров өлкәсе килер иде. Самара, Саратов, Оренбург алар килерләр иде. Алар анда бит бик күп татар. Аннан килде тагы нәрсә? Менә бүгенге көндә 185 экскурсоводтан нибарысы 6-сы гына татар телендә сүз алып бара. Шуңа күрә күбрәк хәлдә менә хәзер безнең аккредитация башлана. Шул вакытта күбрәк татар телен күбрәк алгарга кирәк иде. Ә менә туристлар дигәннән, Казанга иң күп кайсы ил туристлары килә? Әлбәттә, ерактан. Менә мәсәлән, Яңа елны гына алып киткән вакытта да, хәтта Чиләбе өлкәсенең Карабаш шәһәреннән чаклы килделәр. Екатеринбург килде. Хакасиядән килделәр. Бу әлбәттә шатлыклы хәл, әмма ләкин алар бит бик аз. Ә болай әйткән вакытта, менә мәсәлән, соңгы мәгълүматларга караганда, Кытай күбрәк килә башлаган. Билгесез нәрсәдән сәбәп. Төркиядән күбрәк килә башлаганнар. Ә менә инде хәзер Германия, Франция, Бөек Британиянең килүе шикле. Моны сез Люфтхансаның ябылуына бәйләп аңлатасызмы? Әлбәттә, әлбәттә, бу бит үз нәүбәтендә бу, бу шуңа күрә алып та килә. Димәк, кемдер аяк чалу белән шөгыльләнә. Бу эштә. Мин әйтә алмыйм, ул файдалымы, зыянмы китергән, анысына нәтиҗә, әмма ләкин сәяхәтчеләрнең Казанга килүенә бер сәбәп булуы ихтимал. Чөнки очкыч белән килү шулай бит, уңайлы. Әлбә, уңайлы. Нинди авыр чорларда да инде очкыч сәфәрләрен туктатмаган Люфтганза ниндидер сәбәп белән очыш сәбәп очышларын туктата, ә шул ук вакытта Самара һәм Түбән Новгородка очышларын арттыра. Монда бер бәйлелек бар. Монда нәрсәдер, кемдер, кемдер бәлкем монда, бәлкем, бәлкем Ну, әйтә алмыйм. Мин аларга нәтиҗә ясаган кеше түгелмен. Мин, әлбәттә, кунакларны каршы алып, рәхәтләндереп, аларны уздырасым, үткәрәсем килә, Казан буйлап йөртәсем килә һәм күрсәтәсем килә үзебезнең менә күреп торган гүзәллекләрне. Ә менә кунаклар дигәннән, килгән туристлар Казанның кайсы җирләре белән кызыксына? Ул беләсезме, иң беренче безнең Казан кирмәне. Казан кирмәне бит безнең горурлык ул. Ул безнең 9 гасырдан төзелгән төзелеп килгән безнең иң горурлыгыбыз. Әмма ләкин андагы урыс чиркәвен күрсәтәбез инде, Благовещение соборы күрсәтәбез. Ә шул ук вакытта капма-каршы булырга тиеш бит. Безнең Кол Шәриф ябык. Әлегә чаклы ябык. Һәм безне һәр вакытта алдау көтә. Беренче октябрь ахыры, декабрь ахыры, январь ахыры. Ә кайчан ачылганы әлегә чаклы билгесез. Мәгълүмат юк. Кол Шәрифтән тыш Туристлар кайларга барырга сорыйлар? Кол Шәрифтән тыш безнең мәчетләрне күрәселәре килә. Мәчетләребез, болай әйткәндә, Аллага шөкер, мәчетләргә кереп иркенләп йөрерлек, мәсәлән, Мәрҗани мәчете, шул ук Апанай мачты, э, Апанай мәчете, Әҗем мәчете үзе нәрсә тора? Аның төзелеше, аның архитектурасы һәм хәзерге вакытта, әлбәттә, Иске Татар бистәсенең корылуы үзе бер горурлык. Шул ук вакытта әле күтәрелмәгән, яңадан торгызыласы биналар да күп бит әле. Бу кем бу? Бу Карл Фуксның һәйкәле белән бәйле нәрсә ул. Беләсезме нәрсә, 90 нчы авыр елларны кайсы бер һәйкәлләрне ватып, сүтеп, аны төсле металлга тапшыра башлаганнар. Фуксның килеп селкетеп караганнар, селкенмәгән. Фәкать аның кулын кисеп, таягын алып киткәннәр. И шул вакытта шәһәр түрәсе тәкъдим ясаган: "Мин сезгә кирәкле металлны металлны да бирәм, төсен дә бирәм, ничек теләсә шулай, әмма ләкин бер шартым бар. Ул Карл Фуксның тоткан таягын тоткан җирдә минең рәсемем, минең сурәтем булсын", дигән. Шулай итеп, нишлисең инде? Һәйкәлне саклап калу өчен барысын да эшләргә туры килде. Шулай итеп, шәһәр түрәсенең үзенең йөзен ясалган, әмма ләкин Фукс хәзер безнең тулаем халык алдына үзенең матур килеш чыгып баса. Рәхим итеп карый аласыз, килеп күрә аласыз. Андый кызыкларны Казанда күп очратабыз, туристларга күп сөйлибез. Килегез генә. Гайрәт әфәнде, менә бу Казансу елгасының шушы як яры бик күп истәлекле урыннарга бик бай. Шуларның беренчесе шушы Карл Фукс һәйкәле булса, аның астындагы кеше рәсеме булса име, ә икенчесе менә туристлар өчен кызыклы урын, шушы беседка, утырып ял итә торган урын. Нәрсә кайсы ягы белән кызыклы бу урын? Һәр вакытта сәяхәтчеләр бик кызыксынып сорыйлар, сорау бирәләр. Кайсы җирдә Максим Горький үзен үзе аткан соң әле дип. Менә шушы бакчада. Ә менә Хөррият һәйкәле. Ул бит тәүлегенә бер менә шундый әйләнеп чыга. Сәгать кебек. Хәтта кайсы бер кешеләр әйтәләр, без сәгатьне дөрес алабыз аның белән. Ә аның тарихында бит башка нәрсә салынган. Кайчандыр анда, әлеге көндә, мәсәлән, ул Казан милли мәдәни үзәге булып, анда Казанның 1000 еллык музее булса да, ә кайчандыр ул бит Ленин мемориалы булган. Ә анда Ленин бюсты булырга тиеш булган. Һәм Ленин көн әйләнә халыкка карап әйләнергә тиеш булган. Ә моны кем куйдырмаган шушы Ленин һәйкәлен? Өлгермәгәннәр. Өлгермәгәннәр. Чөнки яңа демократик төзелеш башка үзенә яңа тәкъдимнәр китереп, Аллага шөкер, менә шушы алтын хөррият тора хәзер безнең. Әмма ләкин ул хөрриятне дә кайсы берсе юмор сыйфатында бу татарның Бэтмены бу дип сораган булалар бездән. Юк, мин әйтәм, бу иркен татар халкы киң колачлы, килегез безгә дигәнне аңлата. Шуңа күрә бу хөррият һәйкәле.